кызлар кабаттан сезнең белән мин Айсылу Верон һәм кабаттан без Top Cupid парадында катнашучыларның язмышын ачыклыйбыз. Берсен югалтабыз, икенчесен каршы алабыз дигәндәй, менә ул бу атнада иң аз тавыш җыйган клип. Әбит бұл клип қайран ғана уақыт лидерлік позициясында еді. Күресін тауыш берешілер болатында йоқлап қалған. Йоқлау дегеннен біз бүгін біраз татлы йоқы тұрында сүйлешіп алырбыз, ә әліге премьера. Ирина Сайфулинның бірінші клипі бар тек сөзінің үшін. Берір едім сұңғы сұлышым. Венера Мәхмутов сөзлеріне Руслан Ғалимуллин жазған кейде бұл жырының клипін жәйнің ең қызу күндерінің бірінде 30 градуслық ісіде башталайышта, анары Раев сыйлығында түсіргендер екен. Өткен қатерлерге бағышланған клип үшін енді тауыш бере бастасаңыз да бола. 13-20 номеріне топ клип сөзінен соң бошара қалдырып, клипнің кодын юлағыз.
Тышлар көп түгел, алар арасында Тахир Асылгәрәй дә керә икән. Ул гомумән күргән тышларын онытмый. Һәр кайсының асылында нинди мәгънә ятканын аңлап, тормышта куллана белә хәтта. Тышларга шундый зур игътибар бирүче җырчыбыз билгеле йокыга да битараф түгел. Минем өчен көндез 10-15 минут йоклап алу йокының иң татлысы ди ул. Якынрак килсен яныма,
қошонда Коллегам Булат Байрамовның ни турғай, ни ёбалақ түгілігін яхшы білем, шынки ол тата радиосының иртәнгі эфирында да, түнгісінде да өзін иркін көрсете. Әлі шуңа үстеп екі бала атасы болу, иртәнгі йоқыны, әккешкі шаралар, концерттар алып бару түнгісін ұнтырға мәжбүр ете. Анын Әсенге Майы білен мен яфрақ син шәшәк жерна түшірілген клиптары өз позициясын сақылап келе. Есігіз кәлшірем клипнің коды 051. Бұл санларыны 13-20 номерна топ клипсізінен соң бұш ара қалдырып жылағыз. Шешәге бар, табиғат шуңа күнеккән. Без дәби, табиғат баласы, табиғат гүле иркән. Бар килгәннәр булар дие, сукмасын башкаларда. Мин яфрак, син шешәк булып, тибрәлик башкаларда. Бар килгәннәр булар дие, сукмасын башкаларда. Мин яфрак. Син чешек булып, тибрәлик башкаларда. Һәр таңда уздырлары бар, иртәләк шуңа түгелгән. Без дә би таң нурларыннан бу җиргә инде киргән. Бар килгәннәр булар дие. Сукмасын башкаларда. Мин яфрак, син чешек булып, тибрәлик башкаларда. Бар килгәннәр булар дие. Сукмасын башкаларда. Мин яфрак, син чешек булып, тибрәлик башкаларда. Парадта қатнашушы жершылары біз арасында рекордсмен деп Ансуны атарға бола. Ол 3 тәулік бойы йоқламайша түзген. Ансуда көпкіне ижат кішілері кібі өк түнгі сағатларда активлаша екен. Күресің шиғыр, күйлер, ижат ету жырлар язу нидір бір тұлық орнашуын тәләп ете. Әне ісімізлар елу үшін айырын бір шартлар керекін. Кім актив әуіште тауыш бере, шул келесі атанада хит-парадта яратқан клубын қарайлаша. Язма шилен алып килгән ахры күрәсең
һәр көн сайын сине килә мин килә бик тә күрәсем ин якын кешем син бит үз эшем ин татлы төшем мала җимешем алтын көмешем йөрәк тибешем Гүлләр кебек матур хайым минем димәсәм күңелем булса яныма килсәң ягымым дисәң иркәләп сөйсәң һәм назлап үпсәң иң яккан итсәң күреп гырур акышка син мине бүләк иткән өчен рәхмәт әйтәм язмышка син миңа кирәк мин сиңа кирәк бездә бер теләк ялкынлы йөрәк сөю Кроше сылу теләсә дә теләмәсә дә иртән уянырга мәҗбүр. Чөнки бала, чөнки эшләр, тик җырчы йокы җитмәү проблемасын үзенчә чишкән. Ара-тирә ул үзе өчен тулаем бер йокы көне оештырып ала. Андый көнне сылу ашарга гына уянып ала икән. Иркәле таң йолдызлары, синең битеңнән үбәләр. Синең җаның шундый матур, яшик юканда күбәләк. Аның төсе яшел кызым, аның уенда тапта юк. Тагын аз генә карасам, ышыклар китермен күк караңгыдан сакла берүк. Йөрәгеңне, мин яратам синең иркен көлүеңне. Һәм сокланам сиңа карап, тик үзгәрмә яшәргә яратасың. Бары яша әйдә. Алла гөлле чәчәкләрнең берсендә иснәме китмә. Аларның арасында ди бер гүзәл чәчәк күк синдә. Кошлар белән сөйләшәсен, сөйләшеп туймас йөрәгең. Җимешем шундый булып кал, теләмим үзгәргәнен караңгыдан сакла берүк. Йөрәгеңне, мин
мин яратам синең иркен көлүеңне, кызыкланам сиңа бара. Тапшырғанын әк өзәгіне әкеліп жеттік, 5 басқыш артта қалды, 5 басқыш алды, әлі лидерні білесіміз бар, әліге 5-ші орын. Жерші Ринат Гельфановның еққы режимына Рамазан айы өз коррективісін кірті. Білгенігі ше, ураза татушылар түнлі сахарге ойына. Еққы сүстінде Ринат үшін нормал көрініш, аның хатта 2 тәулік бойы аяқ үстінде болғаны бар екен. Нәрсе дисәндә тырыш кеше. Ә тырыш кешенең җанатарлары да ялқау булмый. Бу атнада Ринатның клибы бихисап тавыш җыйды. Махабатны минем күздән, минем сүздән сине эзләмә. Сине эзләмә. Дөньяда, бары дөньяда,
bu dünyada. Өткен атандағына келіп кірген тауышын көбірек ашып қой клибі шуларыда популярлашып кетті. Мұна сіздің тауышларыңыз да дәрей, әдемек диджей Радик әм аның досты Рустем Фарасидзинов мақсатларына еріше алған. Татар шоу-бизнесінде видео біз өзінің лайықлы орнын тапсын, едеп біз клипні түшіру үшін Ташкент қауық іштік деп сіледі Радик. Бик көп жиһазлар қолдану клипні кино тасмаға түшіру өз үшін ішлеген анысы. Жер жігіттерінің видеосы шыннан да бик сифатлы болып шыққан. Қазірінде клипнің язмышы сөзінің қолларда 13-20 номеріна топ клип сөзінен сын бұшара қолдырып 0-52 санларын елағыз. Тауышым көбірек ашып көрәді, онда менім жүрім сіңа бүлер. Мен сіңа яқшы кәйеттелім, менің барлық сөзлерім болсын тірек. Мен сіңа яқшы кәйеттелім, мен
Minim barmak sözlerim Bulsun terek Tavuşum kubre kaşıp kureti Ondan minim jürem Esin tek barem Yılma yep yaşa Her mumaşlı bular Sinin yularen Şın yularen Барабыз қызғаннан қыза бара, енді үшінші орында кім екендігін білер уақыт жетті. Менделеев түшінде химик таблицасын көрген кібі, Гузалия да ұйқылағанда ұял етмей, жырлар жаза екен. Дұрысырағы бұл процесс аның үшін бір үздіксіз давам екен. Өзім түнлі жат өтіні қолайырақ көрем дейді. Илхам көбірек дәулетінің әнәшіл уақытында келеді емеді. Мұғайын ауыл күлері жырында Гузалия құяш батқаш жазғандыр. Дегірек ұшылы келіп шыққан дейді.
Безнең өчен йокы бик мөһим роль уйный дип сүз башлады игезәк кызларыбыз Рамиля һәм Рәзилә Батыровалар. Тик яшь чакта үзегез беләсез, татлы йокыны күңелле төнге чараларга корбан итү бер дә авыр түгел. Менә кызлар да әлегә режим дип тормый. Бик соң ятып, бик иртә уянган көннәре шактый була икән. Тагы шунысын да әйтим әле. Җырчы кызлар балачакта еш кына бер үк төш күреп уянганнар. Хәзердә вакыт-вакыт икесенә бер төш күргәннәр икән. Мөгъҗиза дими, ни диясең? Әмма Рамилә белән Разиләнең инде нишәнче атна хит-параттан төшмәүләре мөгъҗиза түгел, бу сезнең тырышлык дуслар. Алга таба да 13-20 номерына СМС-лар юлларыгызны дәвам итегез. Беренче урында кем икәнлеген аңлагансыздыр инде. Җанатарлар, шатланыгыз. Чит планетлар турында фантастик кешеләр күрешә Лия Шамсина инопланетянинар белән җыр яздырган. Төшендә әлбәттә. Төнге икеләрдә генә әйтүче җырчы кызны йокыга битараф дип әйтер идем, юк, йокысының бер татлы мизгеле бар икән. Ул да булса 7-гә куелган будильникны 10 минутка күчереп куйган ара. Әнә шул 10 минуттан да рәхәте юк инде дип уртаклашты ул. Җәмәгать, йокы турында сөйләшәбез дигәч тә инде, йокламыйбыз, тавышлар бирәбез. Cake.
yaşım, yumuşak bular minim en iyimde. Şu bularda irkelenip üzgen, rahmet eytem korap kızlarına. Йоқу әлбәтте яхшы нәрсә, ансыз булмый. Тик җәмәгать өчен чынлап тыныч күңел белән йоклау өчен яраткан клибыгыз өчен тавыш бирергә онытмагыз. Ә мин Айсул Леран сезгә бу эшегездә уңышлар теләп, саулашам.